Әткей белән балашақта йөргән җирләрдә, божана күлләрендә җөреп кайттык. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Күңелем шат бүген әнкәй нигәдер алып та күп кергән. Җырласым килә әле. Аллага шөкер, булаттык, бүтән балык шушында җегетләр. Настроение менә бүген. Ярар киттек. Тамыз авазындагы пешәләрне җыйга кирәк. Иртәгә бик багада булышасы бар. Көндәрмә тутырганда пешәләрне җыйып бетерәйек, җегетләр. Пешәләрне җыйып Шунда туып, шунда нығыған, ық елғасын ийлеп, буйлап yüzіп, күшімлілер дейіп дан алған. Ғүмәр бабай нәсіл даушысы, балық тұтқан, шапқан пішәнін, әбігейлер бұлын әрәмеден бірлігенін жиған, жидәгін. Оннан соң Сабит бабай келер. Сабит бабай ұлы Сабиржан.
безнең өчен иң якын булган әти-әнисе ул изге җан. Шәҗәрәне бүген барлыйбыз без. Үткәннәрне белү бик кирәк. Нәселеңне, тамырыңны белми, җирдә яшәүләре ник кирәк? Шәҗәрәне барлау матур юла. Нәсел тамырларны эзлибез. Югалтмыйча аны саклый алса, тарихларда калыр безебез.